Салауат районы Әлке авылында яшәүсе Фариза Мустафа кызы Галимова үзенең матур юбилейын 70 яшын каршылай. Уны гомер байрамы менән ысын күңелдән Өфөлә яшәүсе кызы Айгөл, ейәнсәрдәре Лилия, Айгүзәл, Надгөл котлай. Әсәйбез, өләсәйбез 1950 елдың 3 октябрендә Дуан районы Бурцевка авылында тәүге бала булып дөньяга килә. Уның бала сагы һәм үсмер елдары Салауат районы Торналы авылында үтә. Әсәйбез авылында урта мәктәпте тамамлагас, Өфөгә килеп, Киров исемендәге заводка эшкә урнаша. 5 ел эшләгәс, Салауат районы Әлке авылына бер төркем яшьтәр менән урак яюда ярдәм итәргә җибәрелә. Шунда ул үзенең тормыш иптәшен, атайбыз Галимов Абдулнафиq Абдулгани улын осрата. Яшьтәр тормыш курып яшәй башлай. Бер артлы кызлары Айгөл, улдары Айрат менән Айвар дөньяга килә. Уларны укытып, тормыш юлына бастырдылар. Тик кызганыска каршы атайбыз 17 ел инде безнең арала юк. Фариза Мустафа кызына тормыш үзенең хынаударын җибәреп торды, әмма ул уларны сабырлык менән үткәрә белде. Бүген ул бәхетле әсәй, бай өләсәй, үзенең 7 ейәнсәре, 2 ейәненең һөюенә кыенып яшәй. Әсәйбезгә Рәзилә Ырысқужинаның матур шигырын юллайбыз. Әсәй тигән кыска гына һүзгә бөтә дөнья һыйынган, кояштың да иң назлы нуры әсәй йөрәгендә коенган. Әсәкәем минең, яндарыңда гелән рәхәт, гелән күңелле, һиндә генә урын алгандыр ул, йомшаклыгы йөрәк күңелдең. Телкәеңдән гел йылы һүз сыга, балаларым тиеп яшәйһең, гомеркәең узындардан булһын, дөньялагы иң шәп кешеһең. Әсәйбезгә бәхетле картлык, ныклы һаулык, озын гомер теләп, Раил Өметбаев менән Гайсар Миңнегулов башкаруында әсә бәхете йырын тапшыруыгызды һорайбыз дип, юбилярды котлаусылар һораган. Һәм әлбиттә, хөрмәтле Фариза Мустафа кызы, һезнең балаларыгызның теләге буйымга ашырабыз. Бишектән өлгілі тәрбия биреп үстергән, сабыйдарыгыз хәзер күптән үзләре әсәй һәм атай. Һез улар өсөн терәк таяныз. Балаларыгыз менән куанып, бәхетле гомер кисереүегезне теләйбез. 70 яшьлек юбилейгыз мөбарәк булһын. Көтә көндә әсәй балаларым, нәкът халып өдөлеп һагынып, көткәнеңде белеп вакыт табып, без кайтабыз еңә ашкынып. Әсәкәем изләп яшь сактарын, йырлай беҙгә бишек ярын. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларым изгелеген күреп. Изге дуаларын укып әсәй, ак теләктәр теләп одатам. Итәң генә бер үк йөрегез һөттәеп, безнең өсөн һәр сак ут йота. Әсәкәем изләп яшь сактарын, йырлай беҙгә муллы бишек ярын. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп.
саптарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген